Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгенге программала Балтай авылы кешеләре башҡорт булғанын таный, белә. Кырыйлан улысы биләмәләрендә Әйле ҡәбиләһе ауылы. ФЗСО фабрика законченным циклом обработки, потому что улакта окисленный руданан чистый алтын добывали. 1843 йылдан алып 1917 йылғы революцияға тиклем Миндәк рудниктарынан 8 тоннаға яқын ҡиммәтле металл сығарылған. Ҡасандыр алтын ояһы булған Миндәк ҡасабаһы бөгөн нисек йәшәй? Үс кисеү, Иҫке йорт һәм Балтай. Атамаларда бер ауыл тарихы. Кыр-Йылан ауылы биләмәләрендә припущениктар хоҡуғында нигеҙләнгән башҡорт ауылы. Улар үҙҙәренең Әйле ҡәбиләһенән икәнен шәжәрәләр буйынса раҫлай. Ул тарихы ниндәй? Киләһе яҙма Туймазы районының Балтай ауылынан әҙерләнде. 17-нче быуаттың тәүге яртыһында Ҡандракүл буйҙарында һәм Өсән йылғаһы башында Әйле ҡәбиләһе башҡорттарының ауылдары барлыҡҡа килә. Йыланы ҡаңлы башҡорттары биләмәләрен төйәк иткән Әйле башҡорттарының ауылдары бер нисәү. Төпкилде, Балтай, Түбәнге Бишенде, Үрмәкәй. Балтай башҡортларының, Әйле башҡортларының мында килеп утырыуы, хәзерге Ҡыйғы районы Туғызлы ауылынан сыҡҡаннар, шунан төп халыҡ шунан күсеп килгән. Истәлекләр буйынса 1734 йылда аларға жер бирү закон буйынса сыҡҡачтын иде, аны Януның указы припущеникларға жер биргәннәр. Тарихсы Әнүәр Әсфәндияров Башҡортостан ауылдары тарихи исемле хеҙмәтендә Туймазы ауылдарының Төпкилде, Балтай, Түбән Бишенде, Үрмәкәй, Соҡаҙы Тамаҡ, Йәрмөхәмәт ауылдарына Әйле башҡорттарының төпләнеүен документтарға таянып раҫлай. Был халыҡ хәтерендәге ваҡиғалар архив мәғлүмәттәре менән иҫбатлана тигән һүҙ. Балтай ауылы карталарда күренмәгән. Балтай ул беренче күчеп килгәчтә аңа Балтай исеме бирелмәгән. Бу авыл беренче күчеп килгәчтән менә Өсән йылғасы буена, хәзерге менә әйтәк ягына, менә Шииш тауының теге ягына урнашкан. Biz yaş çağında mana şol Üsән буена төшкәндән әйткәндә ул йортларның урыннары теге базныйлар урыннары әле саклана иде ул вакытта. Аннан соң алар инде ул урынны кулай күрмичә, алар менә Шииш тауының бу ягына күчкәннәр. Бу урын менә моннан ерак түгел инде ул Иске йорт дип шунда күчеп утырганнар. Иске йортка гына сыеша алмагачтын хәзерге урынга күчкәннәр ике авыл хисапланган, ике Балтай. 850 йылда теге беренче Балтай янып, беренче Балтайның халыкларда менә шушы хәзерге Балтайга күчеп килеп утырганнар инде. Шуңа кадәр ул Балтай дип аталмаган. Балтай тегесе Өч кишеү дип аталган. Авылы теге икенче авыл инде икенче мәртәбә күчеп килгәннәре Иске йорт дип аталган. Аларның менә каберлекләре хәзердә әле алар бар. Сит волоста типтәр катламына күскән Әйле башҡорттары бер быуаттан һуң яңынан үҙҙәренең аҫаба биләмәләренә, Ырымбур губернаһы Троицк өйәҙе 4-нсе башҡорт кантонына ҡайта. Балтайлар, припущениклар килеп, менә шу башҡа җирләрдән җирне алып, әйбит, шул җирне эшкәртеп, туган яҡларында үзләренең ниләрен, вотчиналарын алар саҡлаганнар, аларны нитмәләр юғалтмаганнар. 1789 йылдамы Балтайдан, Бишендедән 39 йорт күчеп китә. Аннан соң 1850-52 йылдамы Бишендедән 14 йорт, Балтайдан 30 йорт, 30 ир-ат семьясы белән кире кайтып китәләр. Чөнки указ чыга, аларга вотчина җирләреннән күчеп киткән булсалар да, теге үзләренең туган якларындагы җирләре, вотчина җирләре саклана. Бишендедән кеткен башкортлар алар Арыслан, Абдыразак авылларын корганнар, Балтай кешеләре Шүләмә дигән авылга кайтып нигезләнгәннәр. Балтай, Түбән Бишенде, Нөркәй ауылдары Кыр-Йылан, Йәрмөхәмәт, Төпкилде, Үрмәкәй ауылдары Ҡаңлы ҡәбиләһе башҡорттары ерҙәрендә төпләнгән. Уларҙың был ерҙәргә ниндәй шарттарҙа төпләнеүе тураһында килешеү ҡағыҙы һаҡланған булған. Уҙған быуатта Балтай ауылы кешеһе Мостафин Һәүбәндең йортон һүткәндә ҡыйыҡ аҫтында табыла ул. Үкенескә ҡаршы, был килешеү ҡағыҙы хәҙер юғалған.
Балтайның жерләре шиктәш инде. Өсән елгасы, Шыкады белән без шиктәш, Камыштау дибез бит инде, Нишкәбүләк авылы белән, Сәрән белән шиктәш, Кандыракүл белән шиктәш инде. Менә шушы Өсән елгасының уң ягындагы жерләр Николаевка авылына кадәр булган жерләр, Балтай жерләре булганнар. Мүбәрәк Гарафетдин улы Хөснетдиновтың шәҗәрәһе 21 буындан тора. Әтиләр ягыннан булган шәҗәрә 1816, 1834, 59 еллардагы ревизийский сказкалардан алынып, менә дәвам итеп мин төзеп бетердем инде бу ягын. Менә буларда бит ревизийский сказкаларда башкир икәне күрсәтелгән. Әйтәләр хәзер көчле башкортлаштыралар диләр. Бу дөрес түгел. Менә монда бит 1816 елда да башкир дип язылган бит, башкир. Менә ничектер 20-нче елгы не буенча, менә монда бу китапта да языла. 20-нче елгы не буенча безнең авыл кешеләрен типтәргә керткәннәр. Шаккатмалы. 1 ел типтәр булып торганнар. Аннан башка елларда алган бүтән ниләр буенча башкорт килә. Бер типтәр юк, безне 20-нче елгы не буенча типтәргә керткәннәр. Хәзер үзләрен кем тип тоя һуң балтайдар? Әбием минем 5-денеке, ул инде башкорт икәнлеге. Әллә кайдан безнең кайбер кешеләр әйбит без башкортлар түгел татарлар дип нитәләр. Менә бу китапта да шулай язылган. Минем җизнедә шулай язган аны. Ул безнең башкышын башкортлар, чөнки башкорт булганы шул кадәр ни билгеле. Әбием минем курайны оста итеп уйный торган иде. Аның курайы һәр вакытта да элек киштә дибез бит инде еврейләр шул киштә өстендә торалар. Без анда аңа бара идек, кайткачта төшәбез, менә бездән астагына торалар идилар. Төшәдек, курайны уятабыз, башкорт җырларын, башкорт көйләрен матур итеп уйный иде. Башкорт җырын үзе матур итеп җырлый иде. Шуңа ошатып минем әтием бик оста уел, башкорт ниләр Урал көйләрен матур итеп җырлый торган. Менә башкорт ниләре, турыф гадәтләре бездә ул сакланып калган инде. Безнең әниләр, әбиләр ул вакытта кортны да ясыйлар иде бит. Кымыз бешәләр иде. Менә без бәләкәй чакта әти-әниләр әйбит кортны кышкылыкка һәр вакытта да әзерлиләрен. Балтай авылы кешеләре башкорт булганын таный, белә. Бит хәзер инде Балтай авылында хәзер күбесе хәзер килгән кешеләр. 20-нче буат урталарына тиклем авыл экономик, демографик яктан нык үсешкән. 1917 елгы халык исәбен алуда 244 йортта барлыгы 1000 кеше яшәгән. Бүген халык күпләп калаларга күсенһә лә, үзләренең асылын таныган әйле башкортлары улар. Башкортстан файдалы казылмаларга бик бай. Учалы районының Михеле күле тирәләй 19-нчы буат адагында гына 15 алтын сыгару приска эшләгән. Алтынга бай төбәк халкы бүгенге көндә нисек яшәй? Безнең хәбәрселәр Рәсәй гыйлеменә тиктәгә якын фән докторлары һәм профессорлар биргән Миндәк касабаһы халкы белән аралашты. 1843 елдан алып 1917 елгы революцияга тиклем ошо төбәк рудниктарынан 8 тоннага якын кыйммәтле металл сыгарыла. Бөтә алтын Санкт-Петербург, Мәскәү, Оренбур һәм башка калаларга озатыла. Әһел Ялалов Миндәк алтыны исемле китабында 1 грамм алтынга дәүләт куйган хак 78 тин булса, прииск хуҗалары старательләргә тин ярымдан 5 тингә тиклем эш хакы һәм онлата түләгән дип яза. Иртәнсәккәй торып, тышка сыкһам, Михеллекәй ята уралып, башкорт кына бахыр йырлай икән, батша баласына тарһынып. Тип йырга алган ата-бабаларыбыз Михелле күле турында. Был күл урнында 18-нче буатта һазлык булган. Өстә төн ягында шахта эшләгән. Шахтанан һыу сыгып күл барлыкка килә. Исемен ошо өрне хуҗаһының кызы Мисс Элли хөрмәтенә бирәләр дигән фикер бар. Алар һөйләүенчә. Миндәк касабаһы һәм Килмәк авылы янындагы был күлдең борынгы атамаһы Алтаяк. Унда Англиянан килгән алтын сәнәгатьчесенең кызы батып үлә. Шуга уны Мисс Элли күле дип йөртә башлагандардыр дигән фараз яшәй. Йерле халык уны башкортсалаштырып Михеле дип атай. Революцияга тиклем йерле халык көтүлектәрһез һәм малһыз торып калгас, прииск хуҗаларына ашау хакына ялланып эшләргә мәҗбүр була.
Совет власы вакытында алтын сыгару эше яңынан башлана. 1935 елда Миндәктә алтын приискаһы төзелә, руда баяктыру фабрикаһына нигез һалына. Мен 38 ел төзелгән. Шулай яхшы һакланганмы? Ну, ул таш нидән, бутовый таштан эшләнгән. Рафиктан ары була торган карьер для добычи вот этот плиточный камни. Шул таштан төзелгән фабрика шул. Бөек ватан һугышы алдынан төзелгән йорттар барыһы ла урындагы таштан һалынган. Был үзе үк ошо төбәк табигатының байлыгы турасында һөйләй. Монда механический цех. Менә был яктагы монда. Менә монда кузница инде был. Атында контора инде теге двухэтажный билкеген утырып бит. Үсәгы деревянный авто бутовый из камня. Аны нидән фабриканың контора январь айында 38 ел фабрика эшләй башлады. Ул тәвәдере ФЗСО фабрика закусочным циклом обработки. Потому что улакта как бы сказать, окисленная руда. Окисленная руданан чистый алтын добывали. Узган буаттың 50 елдарына тиклем Миндәк рудниктары дәүләткә ел һайын тоннага якын алтын тапшыра. Азак яткылыктарды тикшерү эшләре елдан-ел кәмей. 2000 елдар адагына Миндәк баяктыру фабрикаһының эше хүлпәнәя. Тухаритсия бөтенләйгә ябылып куйды. Әле көндә бында нимә бара менә ошо? Беремеле юк анда хәзер хуңгы оборудованиелар бөтенләй металлымга ташып беттеләр. Беремеле юк. Асык рәвештә алтын сыгарылган карьерларда бүген һау басып яһалма күлдәр барлыкка килгән. Благодатный карьерының тәрәнлеге 120 метр. Һау яткылыгына әйләнгән карьер хәзер тик кыюларның гына балык кармаклар урыны. Алтын шахтаның тәрәнлеге 367 метр булган, ул 2000 елдарда гына сафка ингән яшь шахта була. Был урындарда йөрү хәвефле икәнен яхшы аңлай Миндәк халкы. Харгитнеси ел монда шул дигән Белореттан 35 киловольтный линия һудып, шунда бөтә безнең Миндәк касабаһы яхшы якынный булып калды инде. Ауга тиклем. Уга тиклем урындагы неме төтенек лампа белән генә. Монда мәктәп барлыгы килде, монда больница, байтакына нидер булды бит инде. Яшәргә кешегә. Даже тирәктәге менә колхоз совхозларда хөртүрәк яшәнләр шим Миндәктә. Миндәктә әйбәт кенә эш хакы булды. Бүген Миндәк 9 авылды берләштергән авыл биләмәһе үдәге. Клуб, балалар баксаһы, сәнгать мәктәбе һәм урта мәктәп бар. 2000 халыклы касабала хәзер бюджет оешмаһы хезмәткәрләре һәм хаклы ялдагы олы буын вәкилләре гомер итә. Миндәк яшьтәре ситтә, вакыты усулы менән илдән төрле төбәкләрендә шул исәптән шахталарда ла эшләй. Бөтенләй Миндәк бөтә дип әйтеп булмай, ул дөрес түгел. Дөрес түгел, чөнки бундай рухи байлык, тарихи байлык дигән Миндәк касабасында һәм дә уның киләсәге бар дип ышанам. Файдалы казылмалар әлбәттә алтын ягынан монда Миндәктә запастар бар. Без ышанабыз, бер 10 елдан, 15 елдан бәлки әдәрәк булыр. Ул алтын ягына игътибар итәләр. Баяктар монда бик күп. Алтын яткылыктары менән кызыксынып Миндәккә яш киләләр. Уларның күбеһе сит илдәренең шәхси компаниялары вәкилләре. Миндәк алтыны тарихының дәвамы булырмы? Булһа ул халыктың көнитмешенә ниндәй ыңгай үзгәрештәр индерер? Булар билдәһез, әмма ерле халыктың үз көсенә ашанып, туган еренә тугры яшәренә ышаныс анык.